Аллах Таала айта: "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Кул аузу би раббил фалак мин шарри ма халак, ва мин шарри гасикин иза вакаб, ва мин шарри наффасати фил укад, ва мин шарри хасидин иза хасад". Аллах Таала айта: "Эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, айт, мин таңнын Раббысына сыйынамын. Бүтін бар болған мақлуқларының яуызлығынан, һәм қараңғы түшкен вақыттағы түннің яуызлығынан, һәм сихірләп түйіндерге үріші сихірші қатындарының яуызлығынан, һәм хүсіттік қылған вақыттағы хүсіттік қылышының яуызлығынан сыйынамын деп әйт. Аллах Тәала бұл сүреде бізге хүсіттік қылышының яуызлығынан сыйынырға қоша. Хүсіттік ол нық нашар һәм мұсылман кішіге тура келмей тұрған сифат. Һәм әлбәттә ол сифаттан мұсылман кіші арындырға тиеш, нәфсі білен күрәшірге һәм шушы хүсітлік шері болса, аннан арындырға пақыларға тиеш нәфсін. Һәм шушы хүсітлік шеріне берілмәскә тиеш, шайтанның бәсвәсіздә берілмәскә. Һәм әлбәттә аның өчен беренче чиратта хөсетлектең нәрсә икәнен аңларга тиешле. Хөсетлек хасадун гараб телендә ул башка кешедәге берәр нәрсәнең юкка чыгуын теләп, үзен юкка чыгуын теләү. Башка кешедәге берәр малның яки дәрәҗәнең яки әйбернең яки гыйлеменең яки башка ниндидер Аллах Таала берген фазилетін, ниғметін юққа шығуын тілеу, бұл хүсітлік деп аталады араб тілінде. Һәм бұл харам. Ол кіші тілеу білен генә үк харам була. Хәтта ол құлы білен, яки тілі білен бір нәрсе эшләмәсе дә, шушы кішідәге ниғметнің, Аллах Таала берген ниғметінің юққа шығуын тілеу, ол өзі хүсітлік була. Аңа якын сифат бар, ғибта сифаты. Әл-ғибта ғараб тілінен аңлатқанда ол кішідәге бұрған бірәр фазилетінің өзіндә дә болуын тілеу. Яғни шушы кішідә аның юқ болуын тілеу түгел, ә өзіндә болуын. Менде дә шулай болса еді, мен дә шундай болсам еді деп тілеу, ансы ғибта деп атала. Һәм пәйгамбәрбез саламаны бер хәдистә хәтта ул хупланучы булып саңала хәдистә китергәнчә ике әйбәдә хөсетлек юк диде пәйгамбәрбез салсам бер кешегә Аллаһ Таала Коръан бирде ди һәм ул көне төне шуны укый аны белән гамәл кыла аны укыта һәм шушы кешегә хөсетләнәләр яни мин дә шулай булсам дип телиләр икенче хәдистә Шушы хадискә өстәп әйтәләр, бер кеше әйтә, менә мин дә шулай булсам дип әйтә. Менә мин дә шулай булсам дип әйтү, ул хөсетлек булып саналмый. Һәм икенчесе ул Аллаһ Таала биргән бер кешегә мал, һәм ул көне-төне шушы малны тарата, Аллаһ юлында сарыф итә, мәчетләр төзи һәм башка изгелекләр эшли. Шушы кеше кебек мин дә булсам дип әйтү, ул хөсетлек булып исәпләнми. Ол ғибта деп атала, һәм ол мұсылманға хас, һәм хүсітлік ол мұнафиққа хас сифат дейді пәйгамбәрбез салсам. Мұсылман кіші ғибта қыла, өзінде де бұлын тілі, ә мұнафиқ кіші хүсітләне, яғни кішіде болған ниғметінің юққа шығуын тілі. Һәм мұларға яқын сифат бар, ол ярышу сифаты. Яни тенафус деп атала араб тилендә. Аллаһ Таала әйтә: "Ва фи залика фалятанафасил мутанафисун". Шушы нәрсәләрдә, яни дәннәт нигъмәтләре өчен ярышсыннар, ярышучылар, яни изге гамәлләрдә ярышсыннар. Намында ярышу белән хөсетлекнең чигин белергә кирәк. Ярышу ул шулай ук үзеннән үстен булу теләү. Ләкин ул шушы ярышкан теге затның андагы ниғмәтнең юкка чыгуын теләү түгел.
Яни узиндә булмаганга кайгырасың, яки ләкин аның булганына кайгырмыйсың. Яни анда шушы сифатын булмауын теләмисең. Менә анда шикне белергә тиешле, шушы шиктән арынмау очрагында тәнәфүс ярышу дөрес. Сахабалар ярышканнар изгелек кылуда, садака бирүдә, гамәл кылуда һәм әлбәттә ул үстенлек булган, алар бер-берсеннән үстен булганнар, үстен булырга тырышканнар. Ләкин ул шушы хөсетлек дәрәҗәсенә җитми. Әгәр кеше башка кешенең нигъмәтенең юкка чыгуын теләмәсә. Ләкин менә шушы дөнья эшләрендә хөсетләнү теләү ансы инде мубах рәвештә санала, әгәр ул хәләл әйберләр булса, ул вакытта мубах санала. Ягъни кешедә булган и яки машина кебек нәрсәләрне үзеңә дә теләү рөхсәт ителә, әгәр ул хәләл нәрсә булып саналса. Ә инде хөсетлеккә килеп җиткән очракта, әлбәттә, ул нык зарарлы әйбер булып санала һәм ул кешене эштән үтерә. Кешене тышкы кыяфәттә мусульман итеп күренсә дә кеше, эштән ул шушы хөсетлек сәбәпле үз-үзен бетерә. Хөсетлекнең иң беренчесе ул иблистә күренде. Иблис тәкәбберләнде, хөсетләнде, адәмгә сәҗдә кылуларына хөсетләнде һәм сәҗдә кылмады, тәкәбберләнде. Беренче хөсетлек ул кылды. Һәм бу галимнәр әйткәнчә күктәге беренче хөсетлек булды. Ә җирдәге беренче хөсетлек ул Кабилне булды. Кабил Кабилгә хөсетләнде һәм аны үтерде. Ягъни шушы хөсетлек сәбәпле кеше шундый дәрәҗәгә җитә, ул кешене үтерергә яки башка кешенең малына, тәненә һәм вуҗданына зарар китерергә омтылырга мөмкин. Шулай ук Юсуф галейхиссәламны абыйлары хөсетлек сәбәпле атлар шушы үтерергә теләделәр. Аннан соң атлар шушы куюга һәм аны куллыкта, кафирләр арасында куллыкта ул яшәде. Бу барсының сәбәбе хөсетлек булып санала һәм ул әлбәттә шушы җәмгыятьне бетерә торган шигырьләрнең берсе булып санала. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы шигырьдән сыенырга кушты, чөнки аның бик күп зарары була. Пәйгамбәрбез салсам әйтте: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب أو قال العشبة. Хөсетлектән сакланыгыз, чөнки хөсетлек изге гамәлләрне бетерә. Ут утынны яки үләнне бетергән кебек, яндыр бетергән кебек изге гамәлләрне бетерә ул. Шулай ук икенче хадистә китерелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: сезгә якынлашты шундый шир, ул сездән алдан булган кавымнарны бетергән шир. Ул сезгә дә якынлашты. Һәм ул шир хөсетлек һәм күрә алмау. Алар кырышы диде. Һәм алар башны кырмый, чәчне кырмый, ләкин алар динне кыра диде. Яни динне юкка чыгарышы сифатлар ул хөсетлек һәм күрә алмау сифатлары. Ә дин ул җәмгыятьтәге тәртипне барлаучы әйбер. Һәм хөсетлек пайда була икән җәмгыять арасында, анда дин юкка чыга һәм җәмгыять тә таркала. Һәм шушы хөсетлек сифаты әйткәнчә, мусульман кешегә хас түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: «Лә яҗтамиу фи джауфи абдин аль-иман валь-хасад». Кешенең эчендә иман белән хөсетлек бергә булмас дие. Бергә җыйла алмаслар дие. Ягъни мусульман кешегә яки башка кешеләргә, ул гомумән мусульманга кагылмый, башка кешеләргә дә, кешеләрнең дә Аллаһ биргән нигъмәтен юкка чыгуын теләү, ул әлбәттә иман белән беренчектә туры килә алмый. Чөнки иман ул Аллаһ Тәгалә биргәнгә ризалык, тәкъдиргә ышануны үз эченә кертә. Ә хөсетлек ул тәкъдиргә ышанмау нәтиҗәсендә һәм
кешеләрдән өмет итү, Аллаһ Тәләгә, Аллаһ Тәлә билгәнгә канагат булмау нәтиҗәсендә була. Һәм әлбәттә, моның өчен без нәрсә эшләргә тиеш, хөсетлек ширеннән котылыр өчен һәм аны үзебезгә якын китермәс өчен. Аллаһка иман китерү, Аллаһ Тәләгә тәвәккәл кылу бөтен эшләребездә, Аллаһ Тәлә билгәне белән канагат булу, шөкер итү. Һәм Аллаһ Тәлә әйтә: ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا كما الله قد توكل قلسا اولاغه جيتر درسлекте Аллах Тәала үз ишин камил итеп түгел җиренә җиткереп башкаручы һәм дөреслектә Аллах Тәала бөтен нәрсәгә тәкъдир кылды тәкъдир кылып билгеләде һәм шушы тәкъдирдән башка нәрсә булмас. Кешеләрдәге бөтен әйбер ул Аллаһның ниғмәте, Аллаһ Тәала биргән әйбер. Һәм кемдәдер ул бар, кемдәдер юк. Бөтен кешедә бер тигез мал да була алмый, сәламәтлек тә була алмый, дин дә була алмый, гыйлем дә була алмый, чөнки зихен дә, фикер дә төрлечә бирелә кешеләргә. Болар барысы да Аллаһның ниғмәтләре. Һәм аларны Аллаһдан бирелгәненә ышанырга һәм Аллах Тәлә биргәне белән канагат булырга һәм Аллаһ белән дөрес итеп кулланырга тиешле. Шулай ук инде дөнья эшләрендә кызыкмаска, дөнья эшләрендә, дөнья әйберләрендә, дөнья малларында башкаларга кызыкмаска тиешле. Аллаһ Тәлә әйтә: وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. نساء سورة سندا الله تعالى الله تعالى برزقه بير مشاء يكنشلر زه بيرجان فضيلات ك فضيلاتنا تلامعس ирләргә үзләре эшләгән эшләре өчен савабы бирәләр, хатын-кызларга үзләре эшләгән эшләре өчен савабы бирәләр. Аллаһның фазилетеннән, рәхмәтеннән сорагыз, дөреслектә Аллаһ Тәала бөтен нәрсәне белә. Бу аят инде кайчан хатын-кызлар, мусульман хатын-кызлар килделәр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына һәм әйттеләр: безнең ирләребез җихадка чыга, безнең ирләребез гыйлем ала, без исә өйдәге эшләр белән бернәрсә эшли алмыйбыз, эшләп садака да бирә алмыйбыз, безнең гамәлләребез ким була, дип әйтәләр. Шуннан соң Аллаһ Тәала шушы аятны индерә. Яни иратлар булсын, хатын-кызлар булсын, Аллаһ Тәала җәмгыятьтә аларга вазифалар бирде. Һәм шушы вазифалар буенча алар үз гамәлләрен кыла һәм савапларын ала. Хатын-кыз ул бит шушы ират өмәтнең иратларын тәрбияли. Шушы җихад кылучыларны, шушы садака бирүчеләрне, шушы мәчетләрне төзүчеләрне, шушы Коръан ятлаучыларны, гыйлем бирүчеләрне тәрбияли. Һәм әлбәттә аның вазифасы бик зур, әгәр ул аны аңласа. Һәм әлбәттә аларның шушы бала үстереп, аларны хәтта йөртүләре һәм тапкандагы һәр бер сватхалары күп савапка ия икәнлегендә хәдисләр бик күп шуны турында. Әни хатын-кызның аның вазифасы зур, әгәр ул аны үзе аңласа. Ләкин җәмгыятькә карасак, безнең хатыннарыбыз эштәшли, аларның бала тәрбиягә вакыт юк. Балалар ул өмәтнең киләчәге. Ә өмәтнең киләчәген детсад һәм мәктәп тәрбияли. Тәрбияләми дә инде алар шунда йөри. Димәк, Аллаһ тәрбиядән мәхрум. Менә шушы мәсьәләне без аңларга тиешбез һәм аларда да күз салырга тиешбез. Менә шушы хөсетлек аркасында, менә шушы хөсетлек сыйфаты аркасында ислам җәмгыяте таркалды. Ислам мәмләкәтләрендә көрәш барлыкка килде. Мусульманнар бер-берсе белән сугыша башлады. Испания дәүләте, мусульман дәүләте булганда һәм шәше атканда аларда шушы тәрбия югары дәрәҗәдә иде. Ул вакытта Франциядан килгән христианнар андагы эшкә гаҗәпләнә иделәр, чөнки анда
намаз вақтында шушы сәүдә кибетләре ябылмый иде. Һәм аларга җәпләнәйдләр, булар ничек бер-берсенә ышаналар икәнлегенә. Яңадан бер ничә гасыр үткәч, инде яңадан килгән шушы христианнар күрә башлады, алар инде кибетләрен яба башлаганнар. Димәк, булар арасында бер-берсен күрә алмау һәм бер-берсенә кызгану хисләре барлыкка килгән икән дип дигән фикер туды. Һәм әлбәттә шушы нәтиҗәсе Испанияның мусульман дәүләт буларак юкка чыгу булды. Һәм шушы әлбәттә хөсүтлек кебек сифатлар алар шушы мусульман җәмгыятен һәм мусульманнарны эштән тарката. Шуңа күрә әлбәттә шушы нәрсәләргә мусульманнар игътибар итәргә тиешләр. الله تعالى يقول أن ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى الله تعالى بس كافرلرنى faydalandırgan dünya baylıklarına gözlerini suzma ol baylık dünya tirikliginin zinneti аларга ул байлыкны сынар өчен бирәбез. Шикер итмәсәләр, газап кылыр өчен. Раббының сиңа хәзерләгән ризыгы хәйрлерәк һәм мәңгелерәк. Аллаһ Таала безгә барчабызга шушыларны аңлап, үзебездәге начар сифатларны, начар сифатлар белән көрәшергә, аларны юк итәргә һәм Аллаһ Таала биргән Коръанга ябышырга һәм нәфсләребезне пакләп Аллахтын күркәм әхлаклы бәндәләре булып яшәргә насыйп эләсәйдә. Баракаллаху ләнә вә ләкум фил Куръанил азим вә нафаънә вә иякум бил аяти зикрил хаким иннаху хуәл гафур рахим әл-джаваду кәрим әл-алийул азим әс-самиу ад-дуа.